Ә Актаныш районы авыллары мәчетләренең 34 имамына шәһадәтнамәләр тапшырылды. Әлеге шатлыклы вакыйга Рабигуль-әүвәл аеның бишенче көненә туры килде. Тулырак, киләсе язмада. Мәхәллә имамнары, авыл халкының рухи таянычы. Гаиләдә бала туса да, яшь парлар кавышса да, якыннары вафат булса да, олысы-кечесе имамга мөрәҗәгать итә. Ләкин авыл имамы һәрьяктан үрнәк. Аның бакчасы да, аның йорты да, аның торышы-хәяте дә, аның эчендә булган гаиләсе дә, балалары да, оныклары да бөтен кешенең күз алдында. Бөтен кеше тикшерә, бөтен кеше сөйләргә мөмкин, бөтен кеше бармак белән төртергә мөмкин. Вәләкин, әлхәмдүлилләһ, Расүлебез салләллаһу галәйһи вә сәлләмнең юлын алган хәзрәтләребез Аллаһ тәбәрәкә вә тәгалә разый булсын. Чыннан да, авылларда иң күркәм Холыклы, иң хөрмәтле, мөхтәрәм затлар. Мин моны бер арттырусыз әйтәм. Үзем авыл башлыгы булып эшләгәннән дә хәзрәтләрнең авылда нинди хөрмәтле кешеләр икәнен. Имамнар җыелышы Актаныш районы имам-мөхтәсибе Руслан хәзрәт Мортазинның Коръән укуы белән башланып китте. Актаныш районында 54 мәхәллә эшли, шуларның 44-е рәсми теркәлгән. Диния нәзарәте ярдәме белән калганнары да рәсмиләштерелә. Руслан хәзрәт, Нәзарәтнең быелгы катлаулы чорда ярдәме зур булуын билгеләп үтте. Безнең бүгенге көндә Аллаһның рәхмәте белән инде 54 мәчетебез бар һәм инде аның бүгенге көндә инде 44-е теркәлгән, әле безнең тагын теркәп үтерәсе, кечкенә генә авылда инде мәчетләребезне инде теркәп үтерәсе бар һәм инде бүген менә безнең Бүгенге көндә 34 имамыбыз катнаша. Рамазан аенда волонтерлар ярдәмендә мохтаҗларга ифтар ашлары әзерләп таратылды. Җәен Аллаһ йортларында намазлар укылды. Балалар өчен дини лагерьлар эшләде. Хәзер исә саклану чаралары янә көчәйтелде. Көньяк төбәге казые, Аксубай районы мөхтәсибе Равил хәзрәт Зөфәров имамнарга уңышлар теләп, шәһадәтнамәләр, Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллинның бүләге, Коръән китабын тапшырды. Руслан хәзрәт Мортазин да җирлектә фидакарь хезмәт куйган аксакалларга Рәхмәт хаты әзерләгән иде. Иң олы бүләкнең берсе, Татарстан Диния нәзарәтенең Бердәмлек медаленә районның имам-мөхтәсибе Руслан хәзрәт Мортазин үзе лаек булды. Милләтара һәм дин-ара дуслыкны ныгытудагы хезмәте өчен шушы ук медаль белән Ләис хәзрәт Галләмов та бүләкләнде. Фәнис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Актаныш районы мәгълүмат үзәге.